Моңарчы югалганнар да. Итанны күрдегезме? Әйе, ул яр буена утын артынан китте. Чарли кайда? Ул Клэр артынан китте. Монда аяк изләре бүтән җирдә. Ким дигәндә 3 кешенеке. Монда кемдер көрәшкән шикелле. Минемчә аларны урлаганнар. Эзләү төркемен җыярга кирәк. Булыша аламмы? Әзер булсаң ярдәм кирәк. Бу буш утрау. Аларны ничек эзләргә җыенасыз? Чынлыкта сез кем? Мин төрү оешмасында өлкән төбәк тикшерүче идем. Әйе, әлбәттә. Сиңа кайтырга кирәк. Ә сез үзем турында кайгыртам. Юк, синең батырлыгыңа сокланам. Мин лагерьга кайтмыйм. Син кайда идең? Ничек инде? Син Лок белән кояш чыкканда китәсең дә төнлә генә кайтасың. Сез анда нишлисез? Без Клэрны эзлибез. Эзләр калмады дип уйладым. Кайдан эзләргә билгесез. 1 минуттан яңгыр явачак. 1 минуттан 1-2 секунд шамалап. Алар әле кире кайтмады. Алар төнгә лагерь төзегәннәр дип уйлыйм. Абыең утрауда имин була алса, Лок белән генә. Төрү оешмасында һава торышын фаразларга өйрәтәләрме? Бу сиңа бүләк. Тәрҗемә итүдә ярдәмең өчен. Бүләкне төрүп булмады, ләкин аларны җимеректә таптым. Алар миңа кирәкми. Чынлыкта алар минем үлчәмдә. Ярты үлчәмгә зуррак, ләкин монда аякларым шешә. Утрауның тагын бер серле үзенчәлеге. Эй, Бун, сиңа сорау иптәш. Әйе, син һәм ул көн сайын кабан аулыйсыз, әйеме? Һәм бу әйбәт, ләкин ник сез буш кул белән кайтасыз? Бер атна инде яңа дуңгыз итен күрмәдек. Бу йорт хайваннары түгел. Бәлки сез тырышмыйсыздыр. Без аулыйбыз. Ышанам. Чөнки кешеләргә ризык кирәк. Ит. Буш аярту түгел. Мин сиңа булыша алуыма бик шатмын, Сәйит. Рәхмәт. Соңгы тупны алганыңа ышана алмыйм. Аннары җиңдең. Бәхет. Әйе, бәхет. Бу минеке. Әйе, тыңлыйм. Бун, бу мин. Шәнон, Әйе, нәрсә булды? проблема бар. Син кайда? Чыгып кит, бәйләнмә шайтан алгыры. Шәнон, Бәйләнмә, Шәнон, ишетәсеңме? Шайтан, тимә миңа. Шәнон. Нәрсә булды? Хәзер сөйләшә Элемтәдә алмыйм. кал. Син кайда икәнеңне әйт. Мин киләм. Сидней, Сидней. Австралия. Минем сеңлемнән ераграк тор. 1 секундка бу буйрык кебек тоелды. Дус киңәше генә. Киңәш? Әйе, һәм мин тыңлар идем. Юк икән. Бун. Мин инеш буенда яңа эзләр таптым. Күрешербез. Мине каян табарга беләсең? Сәйит белән талашудан тукта. Ул Шәнонга бәйләнә. Ул гади түгел. Аның белән дошманлашмасаң яхшырак, ул безнең якта кирәк. Кешеләр мондагы эшебез турында сөйләшә башлады. Чөнки без буш кул белән кайтабыз. Син кабан турында? Әйе. Җимешләр һәм балыклар бар бит. Мондагы эшебез күпкә мөһимрәк. Хәзер бу безнең төп бурыч.